Чернобыльчы Федор Ханов ел сайын фаҗигадә бергә булган хезмәттәшләре белән очрашырга килә. 86 елның 26 апреле алар күңеленә аеруча тетрәндергеч көн буларак кереп кала. 88 елның январь аена киттек. Кайсыны шулай күрешеп, жылдан жыл шуны беләсе килә инде, шулай гына инде. Авария нәтиҗәләрен юкка чыгаруда катнашкан зәйлеләр бүген яна истәлек ташы янына митингка җыелды. Чернобыль атом электр станциясенең 4нче блогындагы шартлауга 37 ел тулды. Зәй халкы да бу һәлакәттән читтә калмый. Бу вакыйгада 106 кеше катнашкан. Алар төрле яклап мобилизацияләнгән, кемдер военкомат аркылы, кемдер эш урыныннан. Шуңа күрә бүгенге көндә аларның 49 кеше исән, 36 тол хатыннар бар и 3 кеше безнең эвакуацияләнгән. Район җитәкчелеге Чернобыль фаҗигасендә катнашучы зәйлеләргә рәхмәт сүзләре җиткерде. Хочется всем сказать слова благодарности и признательности всем участникам этих событий. Пожелать вам всем крепкого здоровья, счастья, благополучия, чтобы все у вас было в семьях, все хорошо. Зәйдән авария нәтиҗәләрен юкка чыгаруда 100дән артык кеше катнашкан. Бүген шуларның 49-ы исән сау. Еллар узган саен аларның сафлары кими бара. Митингта катнашучылар һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә ала, алар хөрмәтенә истәлек билгесенә чәчәкләр салалар. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.